Хәерле көннәр. Без Татарстан Республикасы Мәдәният министрлыгы игълан иткән балалар һәм яшүсмерләр өчен иң яхшы әдәби әсәрләр бәйгесенә багышланган матбугат конференциясен башлыйбыз. Роберт Миңнуллин исемендәге әдәби бәйге. Һәм безнең кунакларыбызны мин тәкъдим итәм. Хәкимҗанов Ленар Сәетҗан улы, мәдәният министры урынбасары, Зайдуллин Ркаил Рафаэль улы, Татарстан Язучылар берлеге рәисе һәм Шәйхин Айдар Рәсим улы, Татар китабы йорты директоры, Милли музейның филиалы. Ленар Сәетҗанович, башта әйтеп китсәгез иде инде, ни сәбәпле менә шушы әдәби конкурс оештырылды, ни өчен сез аны Роберт Миңнуллин исемендә уздырырга уйладыгыз? Шулар хакында. Хәерле көн, исәнмесез. Бу безнең өчен чыннан да күптән көтелгән вакыйга инде, безнең хыялыбыз. Шушындый яшүсмерләр, балалар өчен язучы безнең язучылар, иҗат кешеләрен ничектер кызыксындыру нияте белән һәм дә инде балалар өчен, яшүсмерләр өчен әдәбиятыбызны тагын да баетыр өчен шушындый конкурс игълан ителде. Без 3 ноябрьдә бу конкурска балалар һәм яшүсмерләр өчен иң яхшы әдәби әсәр дип атала торган әсәр өчен инде гаризалар кабул итә башлыйбыз. Бу конкурста инде кыскача әйткәндә 4 номинация булачак. Беренче санын балалар яки үсмерләр өчен иң яхшы прозаик әсәр. Аның приз фонды беренче урынга 100 мең, икенче урынга 80 мең һәм өченче урынга 60 мең сум каралган. Иң яхшы комикс бу яңалык безнең өчен. Хәзерге заманда комиксларның аларның инде популярносты дип әйтик артты, балаларга, яшүсмерләргә шул кызык һәм дә бу комикслар аркылы инде әдәбиятка кызыксындыру тудыру өчен шушындый да бер безнең бәйге игълан ителде. Иң яхшы комикс монда беренче урын өчен 120 мең һәм икенче урынга 90 мең дә һәм өченче урынга 70 мең акча каралган. Иң яхшы скетч, комедия яки кискен эчтәлектәге гамәлдәге затлар саны зур булмаган бер актлы пьеса. Бу да хәзерге заманда бик актуаль, бик кирәк. Безнең коллективлар, театрларда бик күп пьесага безнең гомумән инде ихтыяҗыбыз бик зур. Монда да шундый ук каралган бүләкләр. Беренче урынга 90 мең, икенче урынга 70 мең сум, өченче урынга 50 мең. Һәм инде иң яхшы балалар шигыре, шигырьләр яки поэмалар циклы дигән бәйгедә беренче урынга 80 мең сум, икенче урынга 50 мең һәм өченче урынга 40 мең сум бүләк каралган. Гаризалар быел 30 ноябрьгә хәтле кабул ителә. Бу бөтен инде аның шартлары белән безнең Мәдәният министрлыгы сайтында танышып була, монда катнашу шартлары белән һәм дә инде нинди анда таләпләр куела бу конкурста катнашуга, бу бәйгегә. Җиңүчеләр безнең быел 15 декабрьгә кадәр игълан ителәчәк. Роберт Миңнуллинны инде бөтенебез беләбез, яшьтән, балачактан хөрмәт итәбез. Иң безнең күренекле шагыйрьләрнең берсе дип әйтергә кирәк Роберт абыйны. Аның безнең балалар өчен язган иҗаты, аның шигырьләре ул безнең татар халкының мәңгегә инде тарихына кереп кала һәм дә бүген дә актуаль. Һәм инде менә Роберт абыйның исемен мәңгеләштерү ниятеннән дә без бу конкурска Роберт Миңнуллин исемен кушарга булдык. Менә киңәшләшеп, коллегалар белән шушындый бер фикергә килеп, Роберт абыйның исемен кушып, шушындый менә яңа зур эш башлап җибәрдек. Рәхмәт, бик зур. Ркаил абый, сез әйтеп китсәгез иде, хәзерге вакытта менә балалар, яшүсмерләр әдәбияты ни хәлдә һәм менә бу бәйге ниндидер этәргеч булырмы, яңа әсәрләр тудырырга, моңа кадәр булган вәзгыять ничек күрсәтә бәйгеләр дип әйтим. Микрофонны тоташтырыгыз, пожалуйста. Хәерле көн, коллегалар. Монда Ленар әфәнде әйтеп үтте инде, бу дөресен әйткәндә ихтыяҗ безнең. Әдәби ихтыяҗ. Һәм аның балалар һәм үсмерләр өчен әдәбият, бигрәк тә үсмерләр өчен, ул бездә ниндирәк матур сүз табыйм икән, шактый түбән кимәлдә тора. Аннан соң без замананы беләбез бит инде, балалар, үсмерләр, алар өчен рус телендә, инглиз телендә һәм башка телләрдә хәзер бит инде алар бүтән төрле буын. Алар рус телен инде авылда да мәктәпкә кергәнче карыйм, балалар бакчасына йөрүчеләр. Чөнки балалар бакчасында аларга инде бер таләп куела рус телендә үткәрергә дигән күп. Кайбер татар авылларында бераз берничә көнгә шунда, берничә сәгать атнасына үткәрәләр, ләкин менә бигрәк тә чит төбәкләрдә, Татарстан читтә татарлар яшәгән авылларда, мин әле шәһәрләрне әйтмим дә инде. Анда да шулай балалар бакчасында менә тәрбия һәм алар бит инде укый да башлый. Урыс телендә бара күпчелек. Менә мин күптән түгел генә булдык без язучылар белән Оренбургның Каргалы, атаклы Каргалы авылында, татар Каргалысы дип атала инде, Самар буенда урнашкан авыл инде революция кадәр аны шәһәр дип тә атаганнар. Бик күп кеше яшәгән. Хәзер дә бик зур авыл ул. Менә шунда зарланып тордылар балалар бакчасында мәктәп директорының күрсәтмәсе белән, чөнки рус телендә алып барыла бөтен чаралар, чиста татар авылы инде ул, зур, атаклы авыл. Ни өчен дигәч, мәктәп директоры болай дәлилләгән. Мин үзем күрә алмадым, килмәде очрашуга. Менә безгә мәктәптә әзерлекле укучылар кирәк мәктәпкә килгәндә үк. Рус телен әйбәт белергә тиеш ул, чөнки без менә әлеге дә баягы шул бердәм дәүләт имтиханын рус телендә тапшырырга тиеш булачакбыз һәм кече яшьтән үк ул инде әзерлекле булырга тиеш. Мин моны бүтән очрашуларда да әйтәм инде, бу менә бик иске штамп. Теге элек чыннан да ул шулай татар мәктәбендә укый икән, рус телен бик җүнләп белеп чыкмадылар инде анда. Ләкин хәзер бит бөтен мохит урыс телендә. Киресенчә үз туган телен өйрәнергә тиеш. Бу ул менә бу, ләкин безнең ата-аналар һаман шул иске штамплар белән эш итә. Шуңа мин нәрсә әйтмәкче булам? Менә балалар әдәбияты әле ул бездә начар түгел дияр идем мин, чагыштырмача бүтән халыклар белән. Менә үсмерләр өчен әдәбият, үсмерләр өчен әсәрләр бездә бик аз языла. Дөресен әйткәндә, бөтенләй юк диясем килми инде, язучылар бар, ләкин бик сирәк. Ә бит менә без үскәндә ул без әлбәттә бүтән заман кешеләре, бүтән заман балалары. Ул Ләбибә Ихсанова, анда Габделхәй Сабитов, Адлер Тимиргалин, Мәхмүт Хәсәнов һәм башкалар, һәм башкалар барысы да үсмерләр өчен яза иде. Менә теге нәни балалар өчен түгел, менә нәкъ 14-15 яшьлек үсмерләр өчен. Хәзер аларны әлбәттә безнең үсмерләр укымый. Яңача кирәк, яңача, менә минем үземнең дә бит инде балалар хәзер үсеп җиттеләр дисәң дә була, кызга 16 яшь, ул менә фэнтези укый. Алар әлбәттә тәрҗемәләр. Рус әдәбиятында да әле ул, мәсәлән, инглиз телендәге әдәбият белән чагыштырганда бик югары кимәлдә түгел. Чөнки тәрҗемә әсәрләрен укыйлар русчада. Без әлбәттә бу конкурс белән колачлап ала алмабыз бөтен теге үзебез теләгәнне, ләкин күпмедер татар балалары, татар үсмерләре укый торган әсәрләр, талантлы әсәрләр тумасмы дигән өмет белән шушы без премияне игълан итәбез. Шушы бу ачык премия, әлбәттә, теге безнең бит менә комиссия оештырган премия ул, теге парольләр, псевдонимнар белән була инде. Менә комиссия бик зур конкурс оештырган иде. Безнең комиссия Марат Әхмәтов җитәкләгән президент каршында татар телен саклау һәм үстерү комиссиясен әйтәм мин. Ә монда авторлары билгеле булачак. Ләкин автор билгелеме, түгелме, монда мин уйлыйм инде жюрида безнең объектив кешеләр, Без барыбыз да татар әдәбиятының алга китеше өчен җан атабыз. Шуңа күрә без әлбәттә теге субъектив, бу автор әйбәт кеше, бу автор начар кеше дигән принцип белән түгел, әсәр нинди? Безнең үсмерләргә кирәкме ул? Минемчә, менә 5-6 гына шәп әсәрләр килеп чыкса, ул инде безнең менә шушы теләгебез тормышка ашкан дип кабул итәргә була. Чөнки менә тоттың да әйбәт әсәр яздың белән генә түгел бит. Монда әзерлекле авторлар кирәк, әлбәттә. Әзерлекле. Мин балалар белән үсмерләр әдәбияты, дөресен әйткәндә, шактый аерыла дип саныйм. Балалар ул барыбер инде самимирәк, артык теге менә Роберт Миңнуллинның, Шәүкәт Галиевларның безнең бар иде бит инде теге шигырь, алар шигырь, шагыйрьләр. Мин инде проза авторларын, без укыган проза авторларының исемнәрен санап үттем. Аның үзенең үзенчәлеге, спецификасы. Ә үсмерләр өчен, менә хәзерге үсмерләр. Мин дөресен әйткәндә үзем, мин менә шушы китапларны укып карадым үсмерләр өчен. Мин дөресен генә әйткәндә бик аңлап бетерә алмыйм. Аның өчен әлбәттә тәҗрибәле булу кирәктер. Һәм җаның белән бала яисә үсмер булып калу кирәк. Менә балалар һәм үсмерләр өчен языр өчен. Хәзерге үсмер нәрсә тели? Нинди әсәрләр укый? Аның әдәби зәвыгы нинди? Моны әлбәттә язучы бирергә тиеш. Бездә алар бар, Аллага шөкер әлегә. Киләчәктә дә булыр дигән ышанычыбыз бар инде. Дип әйтте, моңсу гына дип теге. Шамил Идиятуллин яза бит Фейсбукка, нитә дә җәяшенә язып куя, моңсу гына яисә ни елмаеп куйды дип үзе турында. Шуңа күрә менә ул конкурслар, ярышлар без бит инде теге тик томалдан гына үткәрим, уздырмыйбыз. Безнең ниятебез изге. Журналистларны да чакырам. Чөнки журналистлар барыбер алар ничектер. Безнең татар язучылары алар бит инде күбесе я журналист, я журналистлыктан азган кешеләр. Мин үзем дә чирек гасыр журналист булып эшләдем журналда. Шуңа күрә әйтегез каләмдәшләргә, барысына да. Һәм шунысын да әйтергә кирәк, минем аңлавымча, бу әсәрләр Язучылар союзының Язучылар союзына килергә тиеш, Язучылар берлегенә. Электрон почта белән җибәрергә буладыр инде. Ул нигезләмәдә бармы алар? Шулай каралган, комиссияның соңында. Яисә әсәрне китереп бирергә дә була. Хәзер бит инде ике вариантта кабул итәбез, бөтен җирдә кабул итәләр, редакцияләрдә дә электрон вариант һәм кәгазь вариант. Инде кәгазь вариантка язучының теге хәле бик җитенкерәмәсә, үзебез чыгарырбыз инде Язучылар берлегенә. Мәдәният министрлыгына да китереп була, Язучылар берлегенә. Аннан менә скетчларны ул минем тәкъдим белән керде. Мәктәпләрдә очрашуларда гел сорыйлар инде. Иде менә бу соңгы бер ике айда мин шушы чир зәхмәт аркасында бик мәктәпләргә чыккан юк, ләкин караш үзгәрмәгәндер дип уйлыйм. Менә төрле чараларда аларга бит балалар ул теге әдәби түгәрәк тә булмаска мөмкин, ләкин балалар театрны ярата. Менә алар әсәрләр эзлиләр куярга, бигрәк тә заманча. Заманча дип инде ул әйбәт әсәр һәрвакыт заманча дөресен әйткәндә. Ләкин ихтыяҗ бар, менә шушы кыска гына, алар бит инде ниндидер зур пьесалардан эзекләр алып та уйныйлар, андый ниләр дә бар. Ләкин менә әзер теге бөтен әдәби драма законына, аның бит үзек беләсез, экспозицияндә тиңләнеш, кульминация, чишелеш булган кыска гына шушы пьесалар, ягъни скетчлар. Ул мәктәпләргә бик кирәк. Ә инде комиксларга килгәндә, әлбәттә, мин аңа комиксларга үземнең мөнәсәбәт ике төрле уйлап карыйм, ну, бөтен дөньяда комиксларны яраталар. Нишләп бездә дә яраталар. Менә Салават күперендә Ләйб Лероннар эшләгәндә, алар Фәрит Муллахмәт дигән художник бар иде, әле дә исән сау. Алар менә шул комиксларны чыгаралар иде. Һәм Салават күпере хәзер дә популяр инде. Ләкин ул вакытта бигрәк тә популяр иде. Шушы комиксларның ролен роле шушы ниде язылуда, журналда язылуда мин роле зур дип уйлыйм. Монда ничесен заман ни инде ул, заман жанрыдыр инде. Чөнки визуаль, менә текст әз генә, рәсемнәргә карап, бигрәк тә кечкенәрәк балалар аны бик яраталар. Чит илләрдә аны зурлар да ярата. Чөнки укырга иренә хәзер халык. Мондый калын романнар без аны әлбәттә берничә көндә йота идек, ни без укыган вакытта. Юкарак булса китапка да санамыйсың, инде калын кирәк безгә теге ни Мәхмүт Хәсәнов романнары кебек инде, яисә Шәйхи Манурның Муса романын күз алдына китерәсең, менә моны калын. Мин шаккатам. Менә хәзер мин аны берничә укып чыга алмыйм. Инде ну, һәр заманның үз ихтыяҗлары, үз зәвыгы, үз теге башка кышлар, башка җырлар дип әйткән бит. Гёте әйткәнме, кем әйткән? Менә шул. Рәхмәт. Айдар. Һәм Айдарга сүз комикслар өчен минем белүемчә Айдар җаваплайм. Юк инде, комикслар белән котлар иде. Без нинди укыйбыз дигәнме, повестьлар. Юк, мин хәерле көннәр, үзем дә комикслар уку белән бик мавыкмыйм, ләкин бер аягым белән мәктәптә, бер аягым белән сезнең даирәдә булганга күрә, шулай балаларның ихтыяҗлары турында чак кына фикер йөртә аламдыр. Мәктәп яшьтәгеләр белән эшләргә туры килә һәм мәктәптә мәктәп белән араларны өзмәү дип әйтик инде. Һәм шуңа күрә комикс жанрының да мөһим икәнлеген ассызыкларга теләр идем. Нәрсә ягыннан ул берничә комик жанры инде ул яңа жанр түгел. Чыннан да ул безнең бит инде шул әгәр дә хәзер карасак, теге безнең Америкада чыга торган супергеройлар турындагы фильмнарны, аларның нигезе булган комикслар чыкты, чыга башладылар 80 ел элек, хәтта 90 ел элек кайберләре. Ул инде, әйе, ул бит инде күптәнге жанр инде, ләкин һәм ул хәзер яңарыш кичерде Голливуд аркасында, шуңа күрә яңадан алар актуальләште дип әйтик инде, яңа серияләр чыга башлады, башкалар һәм башкалар. Ләкин балаларның кызыксынуын тәшкил иткән бу өлкәдә безнең Америка үрнәге түгел, безнең бит әле бар шул ук Корея үрнәге, Япония үрнәге, җенем сөймәсә дә, әмма балалар бит аларны укыйлар, әти-әниләр дә мәҗбүр итеп теге сатып алдыралар. Һәм без бу юнәлештә бик зур ачышлар ясый алабыз үзебез өчен, үзебезнең әдәбият кысаларында. Әмма менә бу конкурс кысаларында мин теге менә әйтә алмыйм, ничек, нинди эшләр килер, чөнки комикс иҗат итү, ну, катлаулы процесс, чөнки безнең очракта монда кирәк рәссамның, әйе, рәссам кирәк беренче чиратта, чөнки әле текстны, текст язу үзе бер хезмәт, чөнки син монда теге буеннан буена сузылып та яза алмыйсың иркенләп. Синең шул зур сюжетың бар, син ул зур сюжетны әле кадрлаштырырга тиешсең шушы рәссам белән берлектә. Шуңа күрә монда инде безнең сүз барадыр иҗади команданың, дуэтның эше турында. Әгәр дә инде бар икән менә комиксны тулысынча үзе иҗат итә алган язучы яки рәссам, бу инде бик шәп күренеш була иде, чөнки безнең менә без үрнәк итеп күрсәтә торган американнар дип әйтик инде, японнар, анда башка ситуация. Алар инде бер кеше бөтен берне иҗат итә ала. Моннан тыш әле бар бит әле график романнар жанры. Ул да популяр безнең, хәтта инде әдәбиятыбызның классикасын тәшкил иткән әсәрләрне дә, шул ук Шәйхи Маннурны да график роман рәвешендә китереп ясап буладыр. Ул да кызыклы бер юнәлеш булыр иде. Чыннан да, әгәр дә укырга иренәләр икән, нишләп әле аны график роман рәвешендә укырга тәкъдим итмәскә. Әмма бу зур хезмәт, шуңа күрә мин менә чыннан да менә Ркаил абыйның фикере белән килешәм. 5-6 хезмәт килсә дә бик зур сөенеч булыр иде һәм алар иҗат ителсә дә. Чөнки мондый кыска вакыт эчендә сыйфатлы яхшы комикс иҗат ителү ул инде зур хезмәт, зур тырышлык сорый. Монда бер әйбер әйтергә кирәк, Айдар. Комикс дигәч, ул чөнки ул бит бик вакыт ала торган хезмәт, ул рәссам кирәк, әйме автор. Монда бәлки без комикслар менә аны аңлатып, юк, менә автор әйттем бит мин менә Ләбиб Лерон белән Фәрид Мулла Әхмәт эшләр иде. Башта идеясен менә герой нәрсә әйтте, Ләбиб язып бирә. Менә бәлки шул шуларны, шуның буенча художник рәссам эшли. Бәлки безгә шул мине дә кабул итәргә кирәктер, мәсәлән, эскиз дип әйтик инде. Шулай итәргә туры киләчәктер дә инде. Аннан соң әгәр бик тик оста итеп язылган икән, без аны рәссамнарга да бирә алабыз. Әйе. Ну, һәрхәлдә монда инде менә шундый тандем кирәк. Безнең соңгы елларда дөнья күргән комикс форматында әсәрләр булды. Менә безнең балачактагы Салат күперләре, ул теге минем истә калган әйберләр. Ә соңгы елларда безнең Шүрәле Суанасы нигезендә эшләнгән комикс форматында китаплар булды. Ул нәкъ менә китап рәвешендә чыкты балалар өчен. Безнең Теория студиясе чыгарды комикс, үзләренең комиксларын. Ул менә чыннан да кайбер Америка мультфильмнары дагы сурәт рәвешендәрәк башланып китә сурәте, ул бик кызыклы бер проект булган иде. Ялгышмасам, Mardization компаниясе да шундыйрак проектлар шөгыльләнгән иде. Кайбер әйберләрне үрнәк итеп алып була. Бездә Мәдәният министрлыгының Набутайса 100 еллыгы кысаларында грантлар конкурсында шундыйрак идея белән катнашкан идек. Эшләргә итеп була иншалла. Ну, эскиз рәвешендә кабул ителсә дә, алга таба нәшриятлар белән берлектә аны бастырырга, рәсемнәр белән эшләргә кирәк инде. Әмма минем өметләнәм, барыбер безнең рәссам әдип дуэты барга килер дип, андый рәвештә дә эш тәкъдим ителер дип. Гомумән, менә әле үсмерләр әдәбияты дигән мәсьәлә белән дә мин бик нык килешәм, ул фикер белән дә. Безнең хәзерге заман балаларының, яшь үсмерләренең психологиясын аңлый торган, шул психология яраклы булган әсәрләр, язучылар бик аз. Мин хәтта санап әйтә алмасмындыр хәзерге язучылар арасында. Ул аерым бер даирә, аерым бер дөньяга әверелде. Чыннан да менә тәрҗемә әдәбиятын укыйлар, фэнтези гына түгел, ул теге шундый реалистик әдәбият та булырга мөмкин. Ул гомумән аерым бер юнәлеш буларак яши, young adult. Менә бу 16, 17, 18, 19 һәм менә 25 хәтлек яшьтәгеләр укый торган әдәбият инде ул шундый young adult әдәбияты. Яшь адалт дигәне зур яшьтә дигән аңлата, young дигәне яшь дигән аңлата. Шуңа күрә яшь булган, әмма зур булган кешеләр өчен әдәбият. Ул нәкъ менә без хәзер күрә торган, балаларда күрә торган барлык проблемнар турында алар язалар инде. Теге урыны-урыны белән туры береп язарга мөмкиннәр. Ул әдәбиятның күпчелеге, минем фикеремчә, киләчәктә саклана торган әдәбият түгел, киләчәккә кереп калачак әдәбият түгел. Ну, урысларда һәм инглизләрдә. Әмма хәзерге чынбарлыкны чагылдыра һәм хәзер яшүсмерләр һәм менә бу студентлар төркеме дигәндә шулар бирә торган, үзем дә укыйм әдәбиятны, шуңа күрә үзем дә шул төркемгә кертәм инде. Без бирә торган сорауларга, миннән чак кына кечерәкләр бирә торган сорауларга җавап бирә ул әсәрләр хәзерге вакытта. Аларның иҗат ителүе кирәк, алар иҗат ителсен өчен, ну, чыннан да менә фокус группалар белән эшләгән сыман, ул балалар белән эшләргә кирәктер, яшьләр белән эшләргә кирәктер. Нәрсәне укыйлар һәм нәрсәне карыйлар, шуңа да игътибар бирергә кирәктер. Ул бит әле фикерләү рәвеше дә үзгә төрле, клиплы-клиплы фикерләү, өзек-өзек итеп фикерләү, сериалча фикерләү. Бәлки, хәзерге иҗат итә торган әсәрләрдә яңа әсәр, монда әсәр дип кенә бирергә кирәк түгел, монда сүз бара китап нәшер итү процессы турында да, китапның редакторы белән эшләү турында да. Монда бәлки андый үзенчәлекне дә истә тотарга кирәктер. Әгәр дә карасак, пафослы фикер ягыннан, дөрес фикер ягыннан дип әйтик инде, менә китап, яхшы китапларны яхшы итеп укырга кирәк дигән фикердән карасак, әлбәттә, бу дөрес алым булмаячак. Аларга яраклаштыру, әмма безнең монда сүз бара телне саклау турында, үстерү турында, безнең татар телендә китап укуны арттыру турында. Уйлап карасак, әлбәттә, заманга яраклаштырып, заманча форматта китапларны чыгаруда, андый форматта туры килгән әсәрләрне җитүдә бик мөһим. Без аларны күреп торабыз инде һәр вакытта актуальлеген. Бик кызганыч, безгә чакыру, Айсылу Галиеваны чакырырга кирәк иде, менә китап нәшриятына балалар редакциясе мөдире. Ул инде турыдан-туры моның анда нинди мөмкинлекләр нәшриятына, ул әлбәттә яхшырак белә. Яхшы конкурска нәтиҗәләр ясаганда чакырабыз. Һәм жюрилар хакында әйтеп китсәгез иде, кем Илнар Сәйдәнов, сез әйтәсезме, кем жюри әгъзалары, кемнәр була? Безнең монда күп кенә бәйгеләр, чыннан да без менә инде яңа өлкәләргә дә монда кереп киттек, комикслар буенча да. Безнең инде әйтергә онытканмын, безнең гомумән монда бүләкләү фонды 900 мең, менә шул 4 номинацияга бүленгән. Безнең комиксларга анда иң күп күләмдәге бүләкләү комикска каралган. Беренче, икенче, өченче урын өчен. Бу менә инде шулай ничектер. Монда бит бер генә кеше түгел, коллективлар да безнең мөмкин монда катнаша, авторлар коллективы, рәссамнар белән язучылар бергәләшеп. Шуңа күрә инде безнең комиссиядә шул күзлектән тезелде, төрле өлкәдән. Әлбәттә, инде монда мәдәният министрлыкларыннан безнең министрыбыз Илнат Хафизянна, шуннан соң безнең Татмедиа менә Евгений Фидар Юсович Зайдуллин Рафаэль сезнең алда. Китапханалардан балалар китапханасы директоры һәм дә инде безнең яшүсмерләр библиотекасы директоры Табрис Яруллин, безнең шулай ук танылган кеше Шайхин Айдар монда сезнең алда. Юл басма китап нәшрияты җитәкче Хасанова Гүзәл, Нуриев Вакыйф Вакилович бу инде безнең язучылар союзы балалар әдәбияты секциясе җитәкчесе Ленар Шәех, бу инде безнең шагыйребез, Татарстан китап нәшриятында эшләүче бүгенге көндә, һәм дә Файзуллин Илназ Фаизович бу Ялкын редакциясе журналыннан. Шушындый комиссия булар инде балалар әдәбияты, яшүсмерләр әдәбияты белән эшләгән шәхесләр дә һәм дә инде безнең язучыларыбыз. Монда бу ачык конкурс, монда бернинди ничектер теге яклау да юк, ялган да юк дигәндәй. Монда моның инде бу конкурсның нияте теге акча бүлү дигән түгел. Бу безнең беренче чиратта менә шушы әдәбият балалар һәм яшүсмерләр өчен язучы безнең журналист булсынмы, язучымы, рәссаммы, ничектер аларны кызыксындыру, чыннан да ниндидер әсәрләр тудыру, киләчәктә аларны бастыру нияте белән. Һәм дә инде менә дәүләтебез, республикабыз шушы өлкәгә йөзе белән борылып, шушындый менә зур эшне башлау дигән сүз. Рәхмәт, сорауларга күчик. Әй. Рифат Каюмов, Татар-информ. Менә Айдар әйтеп китте, бу рәсемнәрне ясау катлаулы процесс дим, 3 атна, 4 атна вакыт эчендә. Ә менә әдәби әсәр язу өчен ничек уйлыйсыз, җитәме бу вакыт 3-4 атна? Сыйфатлы әдәби әсәр язу өчен. Һәм икенче сорау, бу киләсе елларда дәвамлы булырмы бу бәйге? Аркайлау сезгәдер инде әсәр срогы буенча. Язып буламы 3-4 атна эчендә сыйфатлы әсәр? Беләсезме, менә мин һаман теге өлкәнәйгән кеше һаман үткәннәрне искә төшерә инде ул. Менә яшьлегенче ике балалар өчен басма бар иде, һәм үсмерләр өчен дә дип әйтергә кирәк. Хәтта ул вакытта әле яшьләр өчен Идел дә чыкмый иде бит. Яшьлегенче һәм Ялкын. Менә анда шушы повесть дип атала инде ул элек, хәзер дә, ну, бәян, повесть, хикәя дигән озынрак вакыйгалар, аның үзенең жанр законнары бар инде. Шушындый әсәрләр күп чыга иде. Роза Хафизованы онытканмын мин тагын. Алар бит шактый күп иде элек. Менә шушы балалар һәм үсмерләр өчен язучылар. Хәзер ачып карыйсың, шул ук кызганыч инде, әлеге дә баягы заман шаукымыдыр инде, тик кыска-кыска нәрсәләр. Аннан соң балалар өчен әдәбият нидә, журналларда, хәзер газеталар чыкмый да, газеталар юк. Мин белмим, интернет форматта да күргән булмады. Бәлки аерым мин керә белмим, кергәнем юктыр инде. Балалар әдәбияты гомумән күз уңыннан чыгып калды. Ләкин бит укучы балалар әле без үскәндә караганда азрак булса да барыбер бар. Аннан соң булганын саклап калырга кирәк. Шуңа күрә һәм язучылар да бар. Ләкин аны бит кая чыгарга? Китап нәшриятында бөтен әсәрләрен чыгарып бетереп булмый. Анда 5-10 ел яткан китаплар бар. 10, 5-10 ел үзе дә күп инде. Кеше гомере дә күпме, 6-10 гына. Шуңа күрә монда элегрәк язган әсәрләрне дә бит тәкъдим итеп була. Шушы ике атнада гына түгел. Чөнки андый әсәрләр, минемчә, шундый әсәрләр булган кешеләр шактый. Монда заманча булырга тиеш беренче. Һәм укылырга тиеш. Заманча дигән сүзне яңадан әйтәм. Талантлы әсәр ул һәрвакыт заманча була. Менә укыйбыз бит 19 гасыр язучыларын. 20 гасыр. Шул ук мин рус әдәбиятына әйтәм инде. Корней Чуковский, анда Маршак, Хармс. Бүген язылган кебек. Үзебезнең балалар язучыларын карасаң да, Алмачуар менә Галимҗан Ибраһимның кайчан язылган инде ул. Андыр хәзер дә рәхәтләнеп укып була. Теге кайбер берничә сүзләрен бүгенгә генә алмаштырырга теге гарәп фарсы алмалы. Алар да күп түгел. Шуңа күрә монда әлбәттә теге ике атна дип кенә нитеп булмый. Язучының һәрвакыт үзенең нидә запаста әсәрләре булырга тиеш. Һәм безнең заманда монда бит интернетта чык, аны бит ни юк таләп. Интернет ниләрендә чыккан икән, тәкъдим итәргә ярамый дигән. Аның кайберләре интернетка куймый да, шулай ук ята теге өстәл тартмасында басылмаган әсәрләр нидә, басма нидә матбугатта инде. Шуңа күрә әсәрләр булыр дип уйлыйм мин. Төп шарт. Аның күбесе әлбәттә, дөресен генә әйткәндә, теге бер кая шактый күбесе дип әйтәсем килми инде. Шактый аның теге кире кагылган була инде ничә еллар буена. Теге мин хәтерлим, татар пьесасы дигән, хәзерге татар пьесасы дигән конкурсның беренчесендә шул кадәр күп әсәрләр иде. Теге театрда куелмаган, алар инде бигрәк тә күп бит. Алар барысы да китергәннәр анда теге һәр бер автор 6-7 10 пьесасы куелмаган. Но аларның күбесе бит инде сәнкендә куелмаган, дөрес куелмаган. Шулай икенчесендә азрак, өченчесендә тагын азрак. Но ул беренчесендә инде гомумән кеше башына сыймый торган саннар иде. Шуңа күрә бу бит әле беренче, шуңа әсәрләр күп булыр дип уйлыйм мин. Ә инде киләчәктә үткәрү мәсьәләсе, ансы Ленар, сиңа инде ул акча булса, керәбез без аны. Хәзерге бүгенге көндә моның инде шартлары буенча 2 елга бер уздырыла бу конкурс. Әлбәттә, киләчәктә дә без бу эшне дәвам итербез дип өметләнәм мин. Минем аңлавымча, басма әдәби китап булып басылмаган һәм журналларда, басма журналларда чыкмаган әсәрләр катнаша ала 30 ел элек язылса да. 30 ел элек кызык булса, нигә басам? Ничә җиңеп тә чыгарга мөмкин, әгәр бик талантлы һәм ләкин бер генә сорау туа, ни өчен 30 ел буе басылмыйча яткан? Яхшы. Аңлашылды. Бәлки ул вакытта теге аңлашылып бетмәгән әсәр булгандыр, 30 ел элек теге бик каты алга карап язылган әйбер булса гына инде. Күп конкурс булмаган, шул конкурсны көтеп. Әйе. Там бер сорауым калган. Ркаил абый, сез яшүсмерләр өчен, яшүсмерләр өчен әсәрләрне түбән дәрәҗәдә дип әйттегез. Вот ни өчен шулай түбән дәрәҗәдә ул? Түбән дәрәҗәдә дигән сүз чыкты микән миннән? Бөтенләй юк дәрәҗәдә дип тә әйтәм. Әйе, мин бөтенләй юк дәрәҗәсендә дидем. Бөтенләй бик булса да бик аз инде. Менә миннән яшьрәк буын кешесе Айдар яшүсмерләр өчен яза торган язучыларның исемнәрен атарга кыенсынгач, сез шуны уйлап карагыз. Монда белмим, моның сәбәпләре бик күп инде. Аның иң төп сәбәбе әлбәттә сәяси, менә безнең укучы балалар азая бара. Хәтта татар телен белгән менә мәктәпләргә без барабыз бит инде. Мин шаккатып кайтам. Алар укытучылары шундый күрәсең. Укытучылар да бер нәрсә укымый торган. Матбугат алмый хәтта, татар матбугатын үзе дә укымый. Үзе укымаган укытучы балаларга ни китапка мәхәббәт уята аламы? Әдәбиятка мәхәббәт уята алмый әлбәттә. Һәм шуннан мин тагын да теге, тагын да ераккарак китеп карыйм. Аларны югары уку йортларында кемнәр укыта? Ничек анда алар керәләр? Менә сораулар бик күп инде ул. Бу бит әдәбият, әдәбият дигән сүз генә түгел, ул гомумән сәяси, мәдәни вәзгыять җәмгыятьнең. Әдәбият чагылышы ул безнең менә тормышыбызның, җәмгыятебезнең. Менә шушындый балалар, укытучылары шундый, ул укытучыларны укыткан укытучылар шундый. Монда бик зур проблемалар бар. Ләкин бит юк, бетте инде, булмый инде дип, теге ике кулны күтәреп, чалкан ятып булмый, хәрәкәтләнергә кирәк. Нәрсә дә булса килеп чыгар дип өметләнәбез. Бармы сораулар? Менә хәзер сез юк дәрәҗәсендә дисәгез дә, кемнәрне атап китер идегез менә яшүсмерләр өчен чыгучылардан? Менә күптән түгел генә Алина Бикмуллинаның китабы чыкты. Алмаз яза бит инде Гыймадиев. Сез ничек менә бәялисез? Ркаил абый, сез әйтәсезме? Алмаз Гыймадиев әлбәттә аның әсәрләрен менә үсмерләргә таба бер адым дип атарга була. Ул үсмерләрнең аның теге юмористик әсәрләр бит инде. Үсмерләр ничектер, мин үзем бик яратып укыйм. Чөнки юмор бар, мин менә юморны яратам. Һәм юмор минем өчен язучыда юмор бар икән, ул инде аның таланты бар дигән сүз, талант чаткысы. Ул бик зур нәрсә, бик зур сыйфат. Бездә безнең язучыларның, дөресен генә әйткәндә, теге аякта басып торган язучыларның барысы да балалар өчен яза инде. Мин үземнең дә бар, менә кайчагында теге элек күбрәк яза идем. Шигырьләр язып куям мин шундый теге бераз, бәлки балалар аңлардыр дип инде башта укып күрсәтәм үземнең кызга. Ну, ләкин аңа да 16 яшь тулды. Узып китте ул теге нине. Ул сызыкны. Мин рәхәтләнеп катнашыр идем. Мин хәзер менә бер конкурска да катнаша алмыйм. Комиссия үткәргән конкурста да менә мин ни, аны әйтергә ярый микән инде, мин жюри рәисе. Монда да менә шушы депутат һәм рәис булганчы мин бөтен конкурсларга катнаша идем. Миннән көләләр дә иде инде. Син нәрсә белән ВОК дигән конкурсларга катнашасың дип. Ну, мин профессионал кеше, мин катнашмыйча яши дә алмый идем, ансы да бар инде. Шуңа күрә мин кызыгам, әлбәттә, сезгә карап кызыгам. Сез бит катнаша аласыз конкурска. Ну, барып беләләр инде. Мин депутат булгач кына бәйгеләр башланды. Әйе, ул кадәр күп тә түгел иде. Анда да булган иде безнең конкурслар. Айдар, әйтеп китсәгез иде, менә сезнең үз фикерләрегез хәзерге яшүсмерләр язучылары хакында кемнәрне бәлки атап әйтерсез, кемнәрне укыйлар, кемнәрнең китапларын сорыйлар? Алар мин дә атый алам инде, менә ул шул ук Рафис Корбан, Рев Ирон, Марат Кәбировның үсмерләр фэнтези ниендә алымында. Айдар, әйдә истә син. Мин әле нәрсәләр әйткәнче, Ато язучылар рәисе кемнең нәрсә язганын да белми дип әйтәләр бит. Мин нәрсә әйткәнче бераз менә нәрсәне искә төшердем. Миннән кеше ясаган, балачакта кеше ясаган түгел, менә шулай бер кызыксынуларны тудырган китап бар инде, Татар таҗы дигән. Мин шул китап өчен менә монда халык каршында рәхмәт әйтергә теләр идем Ркаил абыйга. Чөнки менә ул балалар өчен ясалган шундый, ну, фәнни популяр түгел инде, ләкин фәнни популярга якын булган китап инде. Аның яңадан да чыгардылар бу беренче ел элек кенә. Әйе. Менә шундый китаплар да безгә бик кирәк чынлыкта, шундый матур рәсемле дә. Мин балачакта укыган идем, бик күптән инде, ул бик күптән чыккан китап инде. 17 ел элек чыккан иде, ялгышмасам. 10 гасырдан 18 гасырга кадәр. Әйе, әйе. Һәм андагы образлар һаман минем башымда, һаман минем күңелемдә. Менә ул безгә шундый әдәбият бик нык кирәк. Бәлки шуңа күрә дә Ркаил абыйның катнашмавы. Шуңа да Ркаил абыйның катнашмавы үкенеч чынлыкта монда конкурста. Мин менә үзебездә безнең китап кибетенә килә торган китаплардан әйтә алам, чын дөресен әйткәндә, һәм безнең бит инде китап йортына килүчеләр хәзерге әдәбият турында фикер йөртә, музей экспозициясеннән түгел, китап кибетеннән инде. Шул ук Алина Бикмуллинаны алганнарын белән безнең Айгөлнең Абдрахманованың китабы чыккан бит, шулай ук ул яшүсмерләргә туры киләдер. Әйе, әйе, менә узган елны чыкты аның, менә күптән түгел Алина белән бергә аларның булды презентациясе Калебтә. Шул менә алар әле теге үзләре дә яшь булгач, яшүсмерләргә нәрсә кирәклеген, нәрсә кызыклыгын чамалый аладыр. Ләкин мәсәлән, шул ук Айгөл үзе дә зарлана, мин инде хәзер яшьләр, яшүсмерләрне, балаларны аңламый башладым дип. Шуңа күрә ул шундыйрак мәсьәлә инде, бик тиз узып китә торган момент. Үзгәрә бит анда. Әйе, үзгәрә. Һәм менә хәзерге ничек әйтим, менә безнең, менә ни өчен мин Young Adult-ны мәсәлән укыйм, чөнки алар типик булмаган сораулар турында язалар ул авторлар. Менә хәзер булган мәктәпләрдәге буллинг проблемасы, мин аны бер әйткән идем бер очрашуда, яки менә хәзер актуальләшкән ни кызганыч атулар мәсьәләсе. Бу хакта бит язарга була, уйланырга була, теге популярлаштыру түгел, әлбәттә, сәбәпләре турында уйланырга була. Бу хакта американнар сериаллар чыгаралар, китаплар чыгаралар, язалар, бик күп нәрсәләр эшлиләр. Безгә бу проблеманы анализларга кирәк, әдәбият рефлексия ясарга тиеш. Ул хакта әдәбият иҗат ителер дип өмет итәм инде мин. Яшьләрдән, чыннан да, мин менә хәзер иҗат ителә торганнарны өсти дә алмамдыр инде. Үзем, әгәр дә балачакка кайтырга теләсәм, Алып батыр маҗаралары дигән 80 елларда чыккан китапны алып укыйм. Чөнки ул миңа Батулланың, ул миңа кызык булган фэнтези темасына туры килә, тәңгәл килә. Яки Әбүгалисина сорыйлар һаман да, Әбүгалисина алалар, фэнтези кирәк булганга күрә. Әйе, беренче фэнтези әсәре һәм актуаль. Хәрвә дисәң, Әбүгалисина дисәң, барысын да аңлыйлар, башта бер туры килә һәм аңлыйлар алай берне. Аны сорыйлар, аны мәктәпләрдә дә яратып укыйлар әле. Менә искерми торган. Әйе, классика. Сораулар бармы дип сорайды лекциядән соң да. Тып-тын утыргач, димәк, ике генә монда нәтиҗә ясап була. Я сез бөтенесен аңлагансыз, я бер нәрсә аңламагансыз ди. Дания, синең сораулар Тема белән бәйле булмаган сорау бар. Роберт Миңнуллинның Илештәге музее ни хәлдә икән? Мин кайсыгыз белә? Мин беләм. Илештәге музей эшләнгәнен аңа менә безнең Татнефтьнең Тәхаутдинов Шәфәгать шылтыратып, Роберт Миңнуллинның шигырьләрен мин бик ярата идем. Менә гаҗәп бит ул, теге ул бит инде Татнефть башлыгы, Роберт Миңнуллинның балалар өчен язган шигырьләрен яратып укый икән. Тоже кимәлне күрсәтә. Ярдәм итеп буламы дигәч, менә аның музей мәсьәләсе шундый нидә тора. Башкортлар Роберт Миңнуллин башкорт дип язалар, асаба башкорт дип. Ләкин музейны эшләүгә бер тиен дә акча бирмиләр икән. Татнефть, менә хәтерем ялгышмаса, 6 миллион ярыммы, ул инде авыл музее өчен шактый зур сумма. Биргәннәр, ул музей эшләнеп беткән дип миңа җиткерделәр. Ленар, мин дөрес информация бирдемме? Ремонт эшләре эшләнелгән, әлеге экспонатлар куелмаган, ниндидер ремонт эшләре эшләнгән, электр кертелмәгән иде. Мин булганда бер ай элек. Бер ай элек. Димәк, ни нык үзләштергәннәр һәм бик тиз. Татнефть биргән акчаны. Бармы тагын сораулар? Ярый. Рәхмәт, алайса төгәллибез матбугат конференциясен. Рәхмәт.